Хайырлы кич. 25 августтан Казан Ульян юнәлеше буйлап даими метеор рейслары ачылды. Бер ел эчендә су транспорты пассажирлары саны 3 тапкыр артты. Бу өлкәгә багышланган махсус дәүләт программасы булдырылды. Су юлына кире кайту туризм файдасымы, әллә замана таләбеме? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хайырлы кич, хөрмәтле кунаклар, күбегезнең бездә булганы бар. Каршыгыздагы төймәләрнең нәрсәгә кирәклеген аңлыйсыздыр. Андый-мондый фикерләрегез булса, теләсә кайсысына басыгыз, сүз бирми калмабыз, Алла бирсә. Иң беренче чиратта бу теманың актуальлегенә килик, фәнни хезмәтләрдәге кебек. Ни өчен без бүгенге көндә шушы су транспортының әһәмияте турында булай еш сөйләшә башладык. Ильяс әфәнде, сездән башласак, бу өлкәгә инде белгечләр әзерләүче буларак. Бу инде замана таләбе дисәк тә була. Инде иң беренчедән безнең республикада моңа аерым программада уйлап таптылар. Һәм безнең республика җитәкчесе рәисе Рөстәм Нургали улына рәхмәт әйтәсебез килә. Иң беренче безнең уку йортын төзүдән дә башланды. Вакытында кадрлар кирәклеген һәм кадрлар әзерләүгә бик мөһим ясалды. Һәм менә бүгенге көндә инде без әйтер идек, яңа су транспорты компаниясе Татарстан флоты оештырылды. Һәм иң беренчеләрдән булып бездә 4 бүгенге көндә яңа метеор алынды. Һәм аларны тапшырылды. Шуларны куллана да башладылар. Бүгенге көндә башка Россия буйлап караганда да инде дөресен әйтергә биткән иде дисәк тә була. Әмма замана таләпләре дә, дөньяның үзгәреше дә монарга этәргеч булды. Һәм ичке туризм арта башлады. Әмма ләкин яңа флотта инде су транспорты биткән иде, искергән иде. Һәм менә әйтергә ки, чагыштырмача башка җирләргә караганда бездә инде бик авыр хәлдә идек. Ә менә бүгенге көндә biz barabız da bu taramışta, bu respublikazda yaşayıp, hem çit illerge yerip bittik, hem kürdük de bugünkü kısımda mümkünçilik barlıkka kildi vakitinde de betirge gerek. Hem kullanışka tapşırgan su transportu da yerüçeler de arta başladı, kürüne başladı. Ulyan'ga da barı şu kıska aradağına da artı barlıkka kildi. Ama lakin indana bir yıldağına tizletip bulmayı, Кирәклеген безнең студентларыбыз да катнаша, һәм аларга да җиңеләйде. Беренче менә Ульяннан да бар студентларыбыз, алар да моны күрделәр, башка җирләрдән да бар. Вакытында моны күтәрелү чоры башланды дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигән сорау килеп туа, Азат әфәнде, су транспорты бүгенге көндә ул куркынычсызракмы, ул арзанракмы, ул тизрәкме ул калганнарына караганда, әллә ул елгалар бар икән су транспортында булырга тиеш дигән өлкәме? Без бит инде совет заманында туып үскән, укыган кешеләр, ул вакытта безгә политэкономия бик нык укыталар иде. Анда безнең елга флоты трубопровод транспортыннан башка трубадан бит инде газ нефть куалар. Анардан соң безнең речной флот икенче урында тора иде. Учсызлыгы буенча. Даже бүгенге көндә флот шундый начар состояниеде булган вакытта да РЖДга караганда, тимер юл транспортына караганда, безнең елга транспортының йөртергә, ташырга алар 25% качсызрак тора. Безгә рельс төзергә кирәкми. Безгә бернинди анда вокзаллар, ниләр тигеләре булар инде, бик күп бит инде жыл дорогаларда автомобильне, әнә 112-ларны, бүтән юлларны салалар. Кисешүләр юк дип әйтәбез инде. Монда учсызлыгы речной транспортның шуңа күрә инде, куркынычсызлыгы буенча тоже бит инде. Булай чагыштырганда, шул Суборовтан соң бит инде, Суборовка кадәр дә Суборовтан соң да андай зур-зур һәлакәтләр булмады. Аллага шөкер, су транспорты без бит инде күреп торабыз, телевизордан ишетеп, то анда машина барып бәрелә, то монда рельстан тимер юл вагоннары чыга, 100 самолет егылып төшә, ә бездә пока ул яктан Аллага шөкер. Аңлашылды. Инде су транспорты дигәч, һәм метеорлар турында сөйләшәбез икән. Иң беренче чиратта хәзерге көндә игътибар үзәгендә пассажирлар йөртү. Пассажирлар дигән вакытта бу инде менә эчке туризм турында әйтебез ди. Ильяс әфәнде дә нәкъ туристларга юнәлдерелгән бер төрле хәрәкәт итү, каяда булса бару да, икенче яктан күңел ачу да дип әйтик инде. Су юлы буйлап бару бит инде дулкыннарда.
тирбәлеп дигәндәй. Ни дәрәҗәдә популяр менә шушындай көймәләр, кораблар белән сәяхәт итүләр бүгенге көндә? Бу ниһаять шундый безнең өчен, тур фирмалар өчен, экскурсоводлар өчен, туристлар өчен, Казанда яшәүчеләр өчен, һәм инде менә шушы биек Идел юлы программасы эшли башлауга без шундый шатландык. Бездә инде 10 еллар элек кунаклар килә иде дә Идел буйлап сәяхәт итәсебез килә иде. Идел буйлап бара 1 сәгать, шул ук юлдан кайта инде. Әкрен генә су трамвае, бер нәрсә күренмәйме? Ул ничектер инде бик рәхәт дип әйтмиләр иде аннан инде. Хәзер нинди генә төре юк. Менә мәсәлән турфирма Казан суда, Казан гаилә үзәге яныннан һәр сәгать ачты сәяхәттән. Казан су буйлап төре экскурсовод, уңда нәрсә, сулда нәрсә барысында күреп сөйләп бара. Бу Казан тирәлегенә йөреп чыгу. Казан тирәли. Аннары инде Идел буйлап. Анда безнең менә шушы Ульян һәм Чабаксарга рейслар ачылды. Зия белән Болгар инде күптән бар иде. Хәзер анда да яңартылды бит инде метеор Омик белән барабыз без 2 сәгать. Кайтабыз 2 сәгать авырый. Хәзер метеор белән инде ул 5 сәгать эчендә сыешып бетәбез экскурсия арасына, әйме? Экскурсиядә йөрү зиядә бару кайту ул бит инде вакыт барыбыз. Бәяләр күпмегә төшә икән? Менә шамалап әйтсәгез, автобус белән бәяләрен хәзер әйтәм, менә үзегез анысын инде комментарийны карарсыз, әйме? Мәсәлән, Казан гаилә үзәге яннан китүче ул бит инде коммерцияле, аны бит инде дәүләт ачмаган, әйме? Муниципаль түгел. Бер олы кешегә 45 минутлык 990 сум. Льготалысы 950 сум. Һәм шулай ук инде 1000 барып кайтырга була Муса Җәлил метеорында Зия утравына. Автобус белән барсалар күпме? Автобус белән барганда анда рейслы автобуслар юк, ул сәяхәт автобусы инде. Экскурсия үзенә кертсә 2000-гә чыга, 5 сәгатьлек экскурсия. Шулман буйлап сәяхәттә ул әлбәттә кыйммәт хәзер. Мин аптырадым, шундый арзанлы икән улаймы? Бездә ниндидер 55 кенә түгел 50 тапкыр кыйммәтләнгән бәяләре әлбәттә. Мин үзем былтыр менә Ярославль Углишларга барып кайттым. Ул инде бик кыйммәтле бәягә төшә торган шундый сәяхәт әлбәттә. Күпме булды инде ул? Сәр булмаса 140 мең Углишка. 4 көнлек юл, әйе. Җәй көне. Бу ашату эшертүләр? Әйе, ул инде 5 йолдызлыга тора инде, но 140 мең инде ул 4 көн өчен кыйммәтрәк әлбәттә. Ул бәягә Төркиягә аша бит. Әйе, шундый мөмкинлекләр бар. Һәм шулай ук мөмкинлек дигәндә, инде хәзер безгә килгән турист ул нәрсәсе белән аерылып тора, байрак. Чөнки шилтилгә чыгып булмый, монда килә, һәм аларга яхталар, катерлар кирәк. 2 сәгатем, мәсәлән, яхтының 17 меңгә төшә. 5-6 кешелек гаилә барып кайталар. Алар үзләренә, бәлки сәяхәткә килгән турист бит инде ул акчасын чыгарга әзер дигән сүз. Алар беләләр, ул бәяне һәм инде алалар. Казан кешесенә ул бит мөмкин хәл түгел. Гаилә белән чыгып, biz 17 меңне анда бәлки чыгарып саласыбыз килмидер. Аның арзанрак варианты бардыр. Но шунысы безне шатландыра. Менә шушы виндсерфинглар, кайтсерфинглар, җәй көнедә, аннары кыш көнедә алар шәхси компаниялар аны тәкъдим итә. Шунысы бар, сайлау мөмкинлеге бар. Аның өчен рәхмәт. Сүздә юк, Газинур әфәнде, монда сезгә күчер идем мин, чөнки менә шәхси компаниялар, агентлыклар һәм башкалар, операторлар, фәләннәр төгәннәр бар. Аларның кулында ниндидер флот дип әйтик инде бар, катерлар, яхталар, фәләннәр булса да, гомумән алганда флотның торышы ни хәлдәрәк икән ул? Ильяс әфәнде әйтте, ул юк ителгән хәлдә иде дөрестән дә. Ул омикларны күз алдына китерә торгандыр инде кеше. Ни дәрәҗәдә куркынычсыз ул транспорт торышы ягыннан дип әйтим инде. Хәле, нәрсә хәлдә? Иң яшь теплоходлардан 25 ел, 20-25 ел. 25 ел елга транспорт өчен ул үзенең срогы инде. Оннан да күп эшләргә тиеш түгел елга транспорты. Аларны карап тору, ремонтлап тору. Безнең бит речной регистр бар бит әле. Морской регистр бар, классификационное общество дип атала инде, российское классификационное общество. Аның техник состояниесен карап торырга, алар тикшереп торырга 5 ел сайын теплоходны күтәреп карарга, тикшерергә кирәк обязательно. Онсы сөйләшеп тормыйлар. Шуңа да карамастан, иң яшь теплоходка 25 яшь бүгенге көндә. Иң яшь теплоходка 25 яшь. Шиккә килеп җиткән булып тора. Шик килеп җиткәннәр инде. Менә безнең теплоходлар 4-дечныйлар дигән. ГДРовский, ГДРда төзегәннәр иде ул теплоходларны. Безнең проект буенча, безнең ил проект буенча.
грузовой флот. Олар барысы да я бізде түзелер иде. Мен өзім судостроительный компанияда эшләдем. Біздің кішкене генә иде ремонт-эксплуатационный база. Но елына 6 баржа чыгара идек наливной. Елына 6 баржа. Хәзер менә карап торыгыз, 4 теплоход чыгардылар. Бу 22-23 елларда. Шунса Аллага шөкер инде уяна башладык. Әйме, менә 2 теплоход метеорлар килде. Әби бабайлар әйткәндәй, тикле аяклары белән булсын инде. Монда шуннан да төпле сүз булмастыр, ләкин елга транспортының киләчәге турында без рекламадан соң сөйләшербез. Безнең белән калыгыз. Хәерле кич, Таяну нуктасы студиясында су транспорты турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Даими рейслар ачылу, яңа метеорлар, яңа теплоходлар төзелү, туристлар арасында ихтыяҗ арту турында сөйләшеп уздык. Бу һичшиксез уңай күренешләр. Гел сәяхәт, туризм темасына чакыра торган кунагыбыз Чулпан хайран йөзгән булып чыкты бу темада. Ниндирәк хисләр калды менә хәзерге вакытта безнең су транспорты гомумән ил буенча ниндирәк хисләр калдырды? Татарстанда дөресен әйтим, Сверскка барганда мин автобус белән бардым һәм менә су транспортын кулланып кайттым. Минем ул сәяхәтем бәлки су транспортына соңгы тапкыр аяк басуым булгандыр Татарстан эчендә дип әйтүем, чөнки миңа суның причал дип аталадыр инде дөрес булмаса причалыннан башлап транспортның үзенең кыяфәте курку тудырган иде. Менә мин монда утырсам, исән-имин кайтырмынмы икән дип. Ул беренче чиратта утырып китү урыны шул кадәр ямьсез, шул кадәр матур түгел, шул кадәр инфраструктура ягыннан төзеклек юк һәм транспорт шулай ук иске иде. Сез калай тарап буенча дөбер-дөбер кирдегез инде? Һәм шулай дөбер-дөбер кайттым. Аңлашылды. Күз алдына килде. Әмма дә ләкин менә күптән түгел Калининград һәм Санкт-Петербург шәһәрләрендә булган иде. Менә анда максатчан рәвештә су транспортын кулланып экскурсиялар алдым. Җир белән күк арасы. Беренче чиратта без монда әлбәттә су транспортын хәзер мактадык, Аллага шөкер барлыкка килде, яңарттык дип вакытында дидек. Әмма дә ләкин мин гафу итегез, без соңга калдык дип әйтер идем, чөнки безгә хәзер кешедә киресенчә кеше ныткан иде мондый транспорт кулланып сәяхәт итү мөмкинлеге барлыгын. Хәзер кешене уятырга кирәк. Ә моның өчен әлбәттә көчле менеджерлар кирәк. Менә уятып җибәрү өчен бөтен җиргә реклама бирергә кирәк. Менә шундый мөмкинлекләр бар дип. Ә безнең хәтта билет алырга сайтта гафу итегез юньле түгел. Менә сайтта эшләмәгән ки без ничек кызылына каты менә. Без ничек сөйли алабыз инде безнең су туризмы үсә дип. Миннән башка бер нәрсә дә бармы студиядә, рәхим итегез. Тимәләргә баскач. Туризмга шалтырата. Рушания безнең Зия утравына барасыбыз килә иде, су юлы буйлап диләр. Менә миңа барырга кирәк иртә белән 5 көн алдан 7дә торып билет алырга. Алар өчен 121 сум була инде, ул кыйммәт түгел ул. Анда һәм кире кайтырга 242 сумлык билетны алдым мин, чират торып, бер кулга 5-не бирәләр, 6 булса, 6нчы кешегә мин тагын чират торам, чиратның пишмә артына барып басып, алдым, ура дип мин аларга шалтыратам. Бар метеор. Әле Муса Җәлил белән Девитаевка хәтле. Киләбез сәгать 11дә. Мин әйтәм, сез үзегез барырсыз инде, минем эшем бар. Алар үзләре китәләр. Сәгать 11гә киләләр. Көн үткән инде уже. Шуннан әйтәләр метеорда 15 кеше дә хәтле җыелмады, без бармыйбыз бу инде. Көн үтте. Зиягә инде автобус китте. 3 көнгә килгән турист. Онлайн билет алып мөмкинлеге юк микән ди бездә. Без бөтенебез турист экскурсоводлар белән кызлар яңартылмадымы ул? Без алдан онлайн ала алмыйбыз аны дип һәрберебездән сорашабыз инде коллегалардан. Ник шулай начар? Сез әйтсәм мөмкин булырмы икән? Менә бу хәлне сез сөйлисез бер айлыктан булган дип әйтсәм дөрес булыр. Мин искесендә дә бардым, яңасында да бар. Нәрсәгә мин әйтәм, үзгәрде дип. Менә Сыңга әле мөмкинчелек бар, йөреп карагыз әле. Җир белән күк арасы иске метеор белән яңа метеор. Менә йөри башладылар һәм куйдылар. Мин транспорт министрлыгы тарафыннан онлайн сата. Менә кердем, алдым.
Min indi okutu lesim bilen beyli bulu sebepligini aytım tegel. 2 studenttan birinci tapkar motor yanı meteorlarda birinci aytik oku yılına kirip gittik. Hemen Lizalin Roman Yevgeniyevich mümkünçilik birdi de biz ekskursiya sadık 2 tapkar balalar bilen sonunday ayırma bir zor bütün mümkünçilikleri var. Biz şul turuda aytım kile. Kişegiden gittik hem motor bizde de. Çağıştırıga bola Россия köleminde dingizler bilen bizim bitinde sumundağına. Anda başka yerde dingizge de böyle zor sular var. Bugün şunu hatlik jingel basabız, kiremiz, alabız. Ama lakin beyesine de çağıştırıp avtomobil bilen barsan da bey. Bizning de probka yok. Su bilen barıga jingel, motor bugün tavuşsuz şunday mümkünçilikler çay içip de barıp bula. Şunday mine qora gazarlar. Bugün Allah'a şükür. Mine bugün ülkeriz var. Şulpan qarşalı sizge bir güne sekund. Qarşı түгел, minem bar tek şunu aytasım kele, kamillikке şikler yok деген мәкаль бар бит безнең. Без барыбер дә менә мондый мөмкинлек туган икән, без бу мөмкинлекне хәзер ничек тә халыкка матур итеп, кызыксыну ятырлык итеп җиткерергә кирәк. Әле ярый чыкты, бар дип кенә түгел. Аннан соң бит әле ул, менә мин әйттем инде, портлар, инфраструктура ягында İşletip jibere kerek. Meteor tüzüğüne әлі. İkinci yağında sorusu kile, Marat Efendi sizge de kilip jittik nihayet. Bakazlaşa turgaş. Yanga eyber indi o sözde yok. Lakin baribir de mene bu su texnikasının debetinin, su transportının yılgağa, onun ekosistemasına ne derecede yoğundusu var. Men şundan gana şoğuştırıp eyte alam. Bizning zengar küllerde sabbort degen toqtalarda yüzünü tıydılar beyt. Әлі ol toqtağına. Ol ekologiyani bitirecek, bizning küller bitecek deyip. Amanda yurt katlı karab şu an kilmegeyi. Yoğundusu ne kadar korkanışan? Дөрестән дә яңа әйберне яңаша, мен үз күзем белән күргәнем юк, үзем әле йөзгәнем юк, шуңа күрә тотып караганым юк, татар әйтмешли. Шуңа күрә әйтә алмыйм. Ну, экология ягыннан жүнлерәктер дип уйлыйм инде яңа нәрсәләр, кораблар. 25 еллыклар инде, әлбәттә инде алар экология ягыннан таләпләргә туры килми. Аларның куркынышы нәрсәдә? Аларда нәрсәдер агып барамы? Белүебезчә, Русский географическое общество дигән безнең организация бар, алар безнең Yılgalarda, İdil'de, Kamkамыда bulgan karaplarini izliler, көтерәләр, тырышалар көтерергә. Һәм менә бу яңа чыккан караплар шундый ук хәлдә су төпләрендә жатмаслар дип уйлыйбыз инде. Күтәреп, әлбәттә, списать ителер 90-нчы еллардагы су төбенә киткән карапларны күтәреп, җүллерәк булыр һәм экология ягыннан күптән туры сөйләшкән инде. Волга белән Кама елгасы чистарак булыр, тазарак булыр. Демәк, су төбендә яткан карапның аның буенча йөзгәнгә караганда зыяны күбрәк. Зыяны шунда дип аңлыйбыз. Әлбәттә күбрәк. Елгаларга килсәк, гомумән су юлы дигән вакытта Азатай бүгенге көндә Татарстан Республикасындагы елгаларның кайсы өлешләре пассажирлар йөртергә, зур теплоходлар белән һәм йөк ташырга мөмкинлек бирә. Безнең Татарстан буенча су теплоходлар йөрерлек 1057 километр бар су юлларыбыз Татарстанда гына. Зур елгалардан инде Кама белән Волга, Вятка елгасында анда пока кергәннәре юк. Агыйделгә яз көне керәләр. Агыйдел елгасына, инде анда Башкортстан башлана бит. Безнең только аның теге кушылган җире генә безгә относится. Калганы бит инде китанда Башкириягә. Булай менә шул 3 елга инде Вятканы әле пока без үзем капитан булып эшләгәндә Чаллыдан йөридек Вятский полянга, скоростной теплоход белән, бөтенесе нормальный иде. Но соңгы вакытларда бит инде Дон елгасы да сайыкты, аның ичер елгалар судоходство булмагач сайыгалар, потому что теплоход йөргәндә ул винты белән әйләнеп кумны күтәрә, яны әгергенә агызып китә. Су үзеннән үзе ул саклана, ул теплоходлар йөри торган фарватер дип атыйбыз инде. Но без монда теплоходларга кайтсак, менә әйтеп киттек, Ульяновскийга метеор китте дип, ул Путин куйган безнең үстән биргән инде указ между регионами Татарстан, Башкирия, допустим, Удмуртия, Ульяновская область, Мари Эллер, аларны безгә тоташтырырга кирәк. Но менә пока бүгенге көнгә
только Ульяновск облыс белән безнең Татарстан гына сөйләшә алды метеор йөртергә. Ул субсидияда речной транспорт ул бик кыйммәтле уенчык. Шуңа күрә алар договорились 30 миллион уталый бүлеп субсидия 15 миллион Татарстан түли, 15 миллион Ульяновск түли инде. Менә бу Идел буе төбәкләреннән бары тик Ульян өлкәсе белән Татарстан гына әлегә бу юлга баса. Чебоксарга былтыр йөрде Валдай дигән теплоход, ул 45 кеше ала примерно пассажир, но бик уңышлы йөрде ул. Кешеләр монда киләләр иде выходнойларга, безнекеләр Чебоксарга баралар иде, Чебоксар Казан йөрде. Менә 2 миллиард акча бирделәр бит инде яң компания яшарга. Флот РТ дип атала инде. Ул 2 миллиард акчага менә бүгенге көндә 1 метеор тора 550 миллион. 1 метеорның бәясе. Бер водоизмещающий теплоход инде менә Гусев, Чистополов дигән инде төзи яшәкләр теплоход берсен төзеделәр, берсен төзиләр. Алар 160 миллион тора. Ул 2 миллиард акчага без зарплатаны, ягулыкларны, расходларны санамыйча алалабыз бөтенләй, допустим, 3 метеор и бер мондый теплоход. Ул, конечно, кичкенә сумма инде. Монда бит дотация, менә Татфлот бит инде безнең хәзер алып бара пока. Ноябрь аенда гына бирәләр ул теплоходларны алып Татфлоттан бу яңа компанияга. Татфлот ул социальный рейслар бар инде безнең дачаларга йөрүче. Ул анардан башка берничек тә булмый. Аны шәһәр поддерживает, республика поддерживает. Ел сайын 87 миллион акча дотация биреп торалар, чтоб дачага 10 рейс, 10 направлениеда йөрсен теплоходлар. Дачникларны чтоб алып барырга, алып кайтырга, хотя убыточный. Безнең министрлыкка бик рәхмәт әйтергә кирәк. Монда инде Фәрит Музарисович министрлык бик тырышып эшләде. 8 регион белән сөйләштеләр. Аның инде әйтик соглашение дибез, ансы да бар. Сүз бара, алга таба барлык менә бергә бу эшне катлап баралар. Бу бәйләнеш булачак һәм ул регионнар арасында менә үстереп, яңа теплоходларны җибәреп булачак дип ышанып калам мин. Чөнки беренчесен инде менә җибәрделәр. Ульянга калган шәһәрләр буенча да сөйләшү бара. Моның өчен министр транспорт тырыша. Тагын бер генә сорау бирәсе килә, йомгаклау сорауы буларак, Газинур әфәнде, безнең елга порты ни дәрәҗәдә әзер? Ярар флот булдырылды ди, яңартылды ди, ләкин безнең бит инде елга портында ул аэропорт дәрәҗәсендә булырга тиеш, чисталыгы, җиһазландырылуы һәм башкасы ягыннан. Шул исәптән ремонт, техобслуживание уздыру ягыннан да бу мәсьәләләр күтәреләме әлеге программа кысаларында? Бер карасаң, менә безнең Казан бу бит жемчужина. Иделдә безнең Казан иң матур шәһәр. Беләсезме, мин каягына йөрмәдем, каягына булмадым. Безнең Казаннан да матур юк. Килсәң елга портына, шушы тәрәзәле, ниле, пыялалы здание басып тора, бер аңлатып та булмый. Миңа кунаклар килә. Мәскәүдән дә килә, менә әле генә Шиләбедән килделәр. Бу нәрсәсең булыр? Бу үзем дә белмим инде җегетләр. Ничек дип әйтергә дә. Ул Казанның бер капкасы бит инде. Бу бит теге не әйткәндәй, театр начинается с вешалки. Казанның да бу безнең ие керә торган капка. Онсын ясарга кирәк инде. Причальный стенкалар. Барысы да причаллар, алар Аллага шөкер безнең әйбәте ниле җирдә. Онсын рәхмәт. Техник ягышын куркасы юк, димәк, моторлыкны гына бераз килергә кирәк. Теплоходлар состояниесе Аллага шөкер инде хәзергә кадәр әле ушанып йөрим инде. Менә үзем дә мин Булгарияны хәтерләп. Үзем дә анда булган идем. Аны иш нәрсә булмас дип. Андый кайгылар булмас дип. Аллага шөкер, шулдыр инде. Зур рәхмәт, амин дип кенә әйтәсе кала. Дөрестән дә тарихка күз салсак та, инде Рәсәй империясе шорыннан ук безнең империяның флоты өчен таяну ноктасы булган, үзенең адмиралтействосы булган Казан шәһәре яңа гасырда да шушы юнәлешне әйдәп баручы төбәкләрнең берсе булыр дигән өметтә калабыз. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз.